Татарстанның халық шагыйре Илдар Гафур улы Юзеев 1933 елның 3 гыйнварында Башкортстанның Яңавыл районы Ямады авылында укытучылар гаиләсендә дөньяга килә. Әнисе Шәкүрә шигырьләр яза торган була. Иҗади осталык Илдарга әнисеннән күчә. 1950 елда урта мәктәпне тәмамлаганнан соң талантлы егет юлын Казанга тота. Казан дәүләт педагогия институтының татар филологиясе бүлегендә белем ала. Хезмәт юлын ул журналистика өлкәсеннән башлый. 1954-67 елларда Пионер, хәзерге Ялкын Республика балалар журналының җаваплы сәркәтибе, Шаян журналы редакциясендә әдәби хезмәткәр булып эшли. 1973 елда Мәскәүдә Максим Горький исемендәге әдәбият институты каршындагы югары әдәби курсларны тәмамлап кайткач, Казан утлары журналының поэзия бүлеген җитәкли. 1977-87 елларда ТССР Язучылар берлегендә яшь авторлар белән эшләү буенча идарә рәисенең урынбасары вазифасын башкара. 1958 елдан ул СССР Язучылар берлеге, 1985 елдан РСФСР Язучылар берлегенең идарә, 1996 елдан Татар пән үзәге әгъзасы. Әдәбият һәм театр сәнгате өлкәсендәге хезмәтләре өчен Илдар Юзеевка 1979 елда Татарстанның, 1983 елда Россия Федерациясының атказанган сәнгать эшлеклесе дигән мактаулы исемнәр бирелә. 1986 елда ул почет билгесе ордены белән бүләкләнә. 1993 елда Татарстан Республикасының халык шагыйре исеменә лаек була. Беренче шигырьләрен, сәхнә әсәрләрен Илдар Юзеев мәктәптә укыганда ук яза башлый. Уфада әдәби Башкортстан хәзерге Агыйдел журналы Кызыл таң газетасында бастыра. Иҗаты киң җәмәгатьчелек тарафыннан 1950-60 елларда Казан утлары журналы аша таныла. Ул айруча поэма жанры белән халык күңеленә килеп керә. Әнкәй, Фәрид, Фәридә, язылмаган поэма, Таш кала фаҗигасы, Үзелгән тәсбих кебек лирик, драматик поэмаларында шагыйрь бүгенгегә һәм тарихи үткәнгә мөрәҗәгать итеп, кеше рухының бөеклегенә дан җырлый. Һәр төрле явызлыкка, ялганга каршы нәфрәт хисләрен белдерә. Әдипнең 1990-2000 еллар башы шигырьләрендә алгы планга татар халкының язмышы турында уйланулар чыга. Мин нигә гафил булдым? Хакыйкатьне тулы ача алмыйча. Сагышлы мирас әсәрләрендә халкыбызның бүтән дөнья буйлап таралганлыгы, шулай да рухи байлыгын саклап кала алуы искәртелә. Кыр үрдәген аттым ышкан чакта. Жаным әрли күн-төн ник аттым. Хәзер үзем яралы кырсыман, кайтыр юлларымны югалттым. Туган якларына кайт дип, киек кушлар тезләп киткәндем. Кайта диye bizilip gitkendim de, küte tüzümü bitkendim. Yaralı kış belki kaytıp jiter. Min yazmıştan indi ışkınmam. Tanırsın mı yok mu? Min bulurmun kış tavuşu bilen kışkırmam. Илдар Юзеев 1968 елда Миләүшә шигырьләр җыентыгы өчен шагыйрьләрдән беренче буларак Татарстан комсомолының Муса Җәлил исемендәге 1980 елда Таш диварлар авазы һәм Үзелмәсме кыллар поэмалары өчен ТССРның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләкләренә лаек дип табыла. Әйтеп үтәргә кирәк, Илдар Юзеевның бер туганы, күренекле әдәбият белгече Нил Юзеев тә 1974 елда Тукай бүләгенә ия була. Илдар Юзеевның тирән моңга ия дистәләрчә лирик шигыре көйгә салынган. Ул үзе дә оста гармунчы иде. Кайтам инде Мирсәет Яруллин кие. Кыр казлары артыннан, туган ягым кайыннары, Мәзгуд Имашев киләре. Хуш инде Фирзәр Муртазин кие. Мәтрүшкәләр, минем абыем, әтимнең энесе Алмаз Гыйләҗев кие. Сине уйлап янам Сафьян Ибраһимов кие. Җырлары халкыбызның мәхәббәтен яулады. Шагыйрьнең балаларга багышланган Аю сатам кем ала? Бәби ай кебек җыентыклары нәни укучыларның күңелләренә
хуш килде. Илдар Юзеев танылган драматургта, аның сәхнә әсәрләренә романтик, оптимистик рух хас. Иң күп қойылған пьесасы «Сандуғачлар килгән безгә» исемле моңсу комедиясе. Ул 1974 елдан бирле Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры, Казан дәүләт яшьләр театры, Башкорт дәүләт академия театры репертуарларында урын алып килә. Аның улыбыз өйләнә, без аерылышабыз. Бәхетемнән узып барышлый, безнең әти мировой пьесалары профессиональ театрлар тарафыннан еш уйнала. Әдипнең иҗатын танылган язучы Хәсән Туфан, Илдар Юзеев без яшәгән көннәрнең көйен, аһаңын тапкан шагыйрь дип югары бәяләде. Замандашлары аны татарның бийек романтигы, моң эчендә асыл таш дип атап йөртте. Шагыйрь 2004 елның 21 декабрендә Казанда вафат була. Яңа татар бистәсе зиратында җирләнә. 2008 елда язучының туган ягы Башкортстанның Яңавыл районы Ямады авылында музейы ачыла. 2011 елдан Татарстанның Кукмара районы Зур Кукмара авылының бер урамы аның исемен йөртә. 2005 елда Татарстан язучылар берлеге һәм Мәйдан журналы тарафыннан Илдар Юзеев исемендәге әдәби иҗтимагый премия оештырылды.